Эфирден алыклар вакыты студияда Алсын Нуриева исәмсез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Үз куллары белән уңайлылык булдыручылар, әлбәттә төзүчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән кутладылар. Пришел 10 лет назад, и так и в этой фирме же так и остался. Потому что нравится благоустраивать город, то есть свой труд видно. Икмәкләребез бәрәкәтле булсын. Азнакайда кызу урак үсте башланды. Менә бүгенге көндә 17300 центнер соқтырдым. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Икмәкләр уңышлар әйбәт. Без аңа сөйнәшибез инде. Спорт максатчан кешеләрне ярата. Шундыйларның берсе Риман Сабуров. Мен әтидә, әнидә спортсменнар. Алар миңа спортка мәхәббәт тәрбияләделәр һәм тырышларга үрнәк булып тордылар. Августның һәр икенче якшәмбесендә илебез төзүчеләр көнен билгеләп үтә. Шул уңайдан бүген исә Әлмәттә тантаналы митинг узды. Әлмәт төзүчеләренә Дон мемориалы янында оештырылган тантаналы программа кысаларында шәһәр һәм районның җитәкчеләре, мактаулы гражданнары, төзелеш оешмалары вәкилләре монументка чәчәкләр салып, ветераннарны искә алдылар. В Татарстане каждый житель хоть немного строитель. Төзелеш икътисадның иң мөһим тармакларының берсе, төзүче һөнәре мактаулы һәм хөрмәтле эш. Эшкә намуслы карашы куелган бурычларны үтәүдәге төгәллеге һәм үсешкә омтылышы өчен бүген төзүчеләр көненә катнашып булган һәркем бартик рәхмәт сүзләре ишетте. Быть строителем, работая круглогодично, в любую погоду, строили наш город, возводили дома. Поэтому это самые самоотверженные люди, которые делают нашу жизнь лучше. Бәйрәм уңайыннан намуслы һәм нәтиҗәле хезмәтләре, төзелеш комплексын үстерү өлкәсендә казанышлары өчен тармак алдыңгыларын һәм ветераннарын мактау грамоталары һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Мактау грамотасы белән Илнур Динмөхәммәтов та бүләкләнде. Иң ныгы төзекләндерүнең һәм төзүнең нәтиҗәләрен күрергә ошый. Соңгы объектлар арасында шәһәр су саклагычы һәм район үзәк хастаханәсе. У меня просто папа был сварщиком, поэтому по его стопам как бы получается и пошел. Пришел 10 лет назад, и так и в этой фирме же так и остался. Потому что нравится благоустраивать город, то есть свой труд видно. Арабызда булмаган, ләкин эшләгән хезмәтләре шәһәрнең торак кварталларында, биналарда, социаль өлкә учреждениеләрендә, сәнәгать һәм җитештерү корылмаларында калган кешеләрне 1 минут тынлык белән искә алдылар һәм алар хөрмәтенә һәйкәлгә чәчәкләр салдылар. Әлбәттә 2025 елда 1000-нче булып туган сабыйның исеме билгеле булды. Ул Шәмсуллиннар гаиләсендәге 10-нчы бала булып дөньяга килгән Фатих. Шул уңайдан сабыйның гаиләсен тантанага чакырып, аларга баланың туу турындагы таныклыкны район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хәбетдинова тапшырды. Шатлыклы вакыйганы безнең төшерү төркемендә бүлеште. Сезнең гаиләгезгә озын гомер теләсе килә. Матур итеп, балалар белән, оныклар белән, бергә Үзенең мәлидә яхшы багайларыгыз, әниләрегез бар, сезнең ярдәмчеләрегез. Бергә матур итеп, тормыш сакларына атларга. Бик зур рәхмәт сезгә. Бәхетле булыгыз. Ләйсән һәм Фуат Шамсуллиннарның гаиләдә 10 бала, 5 кыз һәм 5 малай. Зур балаларына 16 яшь булса, кечкенә Фатихка нибары 1 атна. Яңа туган сабыйның туу турында таныклыгын аларга тантаналы рәвештә тапшырдылар. Чөнки Фатих Әлмәттә быел 1000-нче бала булып туды. Әлеге чарада Шамсуллиннарның беренче катнашуы түгел икән. Беренче балалары да 1000-нче булып туган иде дип искә төшерәләр алар.
бик шатбыз. 10 бала булуына, 5 малай, 5 кыз хәзер безнең. Шуңа балалар да бик шат. Без 8 булдык бит инде. Шуңа күрә өзгәнәләрнең теге уйлары бар иде, кем тула, малаймы, кызмы, кайсылар күбрәк була, кайсылар җиңә дип. Ну, эмоции зашкаливают, скажем так. Потому что большая семья – это счастье для нас и большая ответственность в то же время. Получается, как бы все время уделяется семье, но дети радуют, то, что увеличения свои как бы нас затягивают. И так вот мы живем весело. Тантанага 22 оныгы булган бабай да килгән. Ул оныкларының мәрхәмәтле, акыллы булып үсүләрен тели. Сөйнешім біздің ишек алды тулған нелер, туплар, үй тулы бала. Барлык туганнарны, гаиләне бергә җыйган тантана Шамсуллиннар гаиләсе тарихында күркәм бер вакыйга булып кирип калачак. Аса Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай районында ел сайын урып җыю эшләре вакытында һәр норманы үтәгәндә бертөкле һәм кузаклы культураларны җыю һәм суктыру буенча комбайнчыларга, комбайнчыларның ярдәмчеләренә, ындыр табакларына ашлык ташучыларга, ындыр табакларында эшләүчеләргә, пешекчеләргә сертификатлар тапшырыла. Шундый чара Ознакай агрофирмасы хуҗалыгы хезмәткәрләре хөрмәтенә дә үткәрелде. Анда район җитәкчеләре, авыл хуҗалыгы белгечләре, кыр хезмәткәрләре катнашты. Басу кырларда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Очрашу Ознакай агрофирмасының Мәсгуд авылы басуында узды. Биредә 204 гектар мәйданда 8 комбайн көзге бодай суга, ашлык ташуга 7 йөк машинасы җәлеп ителгән. Нәфис Вәлиев Әлкәй авылы егете, эшләр җиңел бара, техника гына тик тормасын ди. Бу хезмәттә инде 3нче ел. Менә бүгенге көндә 17300 сетне соктырдым. Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Икмәкләр уңышлар әйбәт. Без аңа сөйнәшибез инде. Бүләк авылыннан килгән әтиле уллы Рамил һәм Раил Гәрәевләр биредәге хезмәт шартларыннан канәгать. Леке техника белән инде хәзерге техниканың күп белән җир арасы кебек инде. Менә бу ситил комбайнда эшләм бик яхшы эшләнгән. Аларны эшләгән кешеләргә рәхмәт. Старга килгәндә бик күп инде. Армиядан кайтканнан бире авыл хуҗалыгында инде 87нче елдан бирле. Авыл хуҗалыгында инде. Раил армия хезмәтеннән кайткач, бераз Себер якларында эшләп алган. Себердә эшләп алдым хәзер. Себердән соң шунда Грасилга кирдем. 5нче ел була инде. Биредә туклану да яхшы оештырылган, егетләр канәгать. Өзне урында китергән мөрстор. Менә тамагачты китергез бездә дисәң. Иртән завтрак әзерлибез. Комбайнерларны ашатабыз. Обедка инде яңадан үзебезнең комбайнерларны ашатырга әзерлибез. Ужин и поздний ужин да була. Тәмле итеп пешерәбез. Район башлыгы Марсель Шайдуллин кыр батырларын сәламләп, хезмәтләре өчен рәхмәтен җиткерде, сертификатлар тапшырды. Һава торышы да яхшы тора, эшләре дә бара. Гомуми мәйданда 60 000 тоннадан артык ипи җыеп алынган. Эшлибезнең инвесторларыбыз, агрофирма Ознакай, агросилалар инде иң беренчеләрдән булып кирип киттеләр шушы уракка. Август бүгенге көндә 70%-тан артыграк мәйданда шушы бертөкле культураларны, бодайларны суктырды. Союз Агро бик матур итеп эшли. Бүгенге көндә алар да инде шушы көзге культураларны җыеп алдылар. Хуҗалыклар арасында инде Таллы, Бүләк, Тукай хуҗалыклары, шулай фермерлар арасында инде Габидулина, Закирова, Габдрахманов, Айрат хуҗалыклары бик матур итеп эшне оештырганнар. Тырыш хезмәт куючы ир-егетләр хөрмәтенә Юлдаш агит бригадасы тарафыннан концерт та әзерләнгән иде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ел сайын августның 2нче шимбәсендә физкультурачылар көне билгеләп үтелә. Спорт беркемгә дә җиңел бирелми. Ул көчле, алга табагына атлый торган максатчан, тырыш кешеләрне ярата. Шундыйларның берсе яшь спортчы Тайфун Хәвәскәр футбол командасы җитәкчесе Риман Сабуров.
Аның белән Рәмилә Хәмидуллин аралашып кайтты. Риман Сабуров тумышы белән Азнакай районы Яңа Юл микрорайоныннан. Бүген Әлмәттә яши һәм район башкарма комитетында эшли. Әлмәт физик культура көллиятен тәмамлаган. Хәзерге вакытта Ярчалы дәүләт педагогика университетында белем ала. Спорт аның өчен бала чактан ук яшәү рәвеше булып тора. Мин үземне белгәннән бирле үземне спортчы итеп хис итәм. Әлбәттә, бу минем гаилә белән бәйле. Минем әти дә, әни дә спортсменнар. Алар миңа спортка мәхәббәт тәрбияләделәр һәм тырыш булырга үрнәк булып тордылар. Спорттагы юлын Риман грек-рим көрәшеннән башлый. Аннан милли көрәшкә күчә, шулай ук җиңел атлетика, барьерлы чабу, ядрә этү белән шөгыльләнә. Бүгенге көндә үзенең тренерлары белән аралашып яши. Хәзер ул үзе дә яшьләр өчен үрнәк булып тора. Көрәш буенча тренеры Руслан Гәрәевнең улы, көрәшче егет Алмаз, шулай ук аның белән бергә футболда уйный. Мин үзем дә әйтәм, Риман белән буласың икән, югалып калмыйсың. Бик аккуратный егет. Өлкәннәр белән дә элекке тренерларын да, дусларын да онытмый, теге хәлләрне белеп тора, туган көннәр белән котлый. Без аны бик нык хөрмәт итәбез. Алда да аңа уңышлар гына. Күллияттә укыганда Риман Татарстанның студентлар лигасы тормышында актив катнаша. Шулай ук Татарстан Республикасының яшьләр парламенты әгъзасы, Киберлига проекты оештыручысы, районда студентлар лигасының спорт юнәлеше җитәкчесе дә була. Форпост юнәлешен үстерүгә зур өлеш кертә. Спорт ярышларында бихисап күп җиңүләр яулый, алынган бар эшне дә булдыра. Организатор ул бик яхшы организатор. Bütün шушы Яңа Юл балаларын белән командалар оештырып, футбол командасы оештырып башта, ана хоккей командасы кышкыны. Менә төрле авыллардан командалар чакырып, монда турнирлар үткәреп, шулай итеп йөридер ул. Буквально шул 15-10 яшьлек чагыннан ук. Әти-әнисе Риман өчен зур максатларга ирешүдә таяныч. Бу гаиләдә әхлакый, рухи кыйммәтләр, гореф-гадәтләр буыннан буынга тапшырыла. Буш вакытта авылга кайткач Риман әтисе белән бергә баянда уйный, шигырьләр яза. Иләрендәге дивар аның диплом медальләре белән тулган. Санап китсәң, җиңүләре саны 100дән артык җыелыр. Бу нәтиҗәләргә ирешергә аның бала чактан мөстәкыйль, тырыш булып үсүе ярдәм итә. Ихтияр кеше үзенең тырышлыгы сүзендән нык торып, үзенекен барыбер булдыра, эшлей. Таләпчән инде ул, үзенә дә үзе таләпчән. 2 ел элек Риман Тайфун Хәвәскәр футбол командасы булдыра. Командада физик культура көллияте студентлары да уйный. Аларга үрнәк тә, терәк тә Риман. Киләчәктә дә ул яшьләргә спорт өлкәсендә яңа үрләр яуларга, үз-үзләренә ышаныч булдырырга ярдәм итәргә тели. Спорт аның яшәү рәвеше һәм яңа үрләр яуларга көч биреп торучы илһам чыганагы да. Рәмилә Хәмидуллина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Түбән Мактамада урнашкан Дивон спорт мәктәбендә физкультурчылар көнен спорт квесты белән үткәрәләр. Якты һәм динамик очрашуда 70тән артык яшь спортчы катнаша. Футбол, гандбол, баскетбол, волейбол һәм бадминтон бүлекчәләрендә шөгыльләнүче балаларны көч, җитезлек һәм тизлектә төрле сынаулар көтә. Всех рады видеть на нашем спортивном квесте. Спорт квесты 10 төрле этаптан гыйбарәт. Катнашучыларга барлык биремнәрне төгәл үтәргә һәм иң кыска вакытны күрсәтергә кирәк булды. Һәр ярышта яшь спортчылар төрле күнекмәләр күрсәтте. Наждаклы кагаз ярдәмендә балалар таяклардагы буяуны бетерде. Иң башларына шакмаклар киеп йөгерде. Сазлыкны кичте, тәлинкәләр ярдәмендә су белән чиләкне тутырды. Шарлар белән кыршауга эләкте, пингвиннар кебек дистанцияны үтте. Гөлсирә Шәйхетдинова Кызгылт Сары исемле командада. Сынауларны алар икенче булып үтәләр. Уңышның сире команданың бердәмлеге ди ул. Иң авыр бу палканы чиртаска, бик ашады ул вода суны перетаскивать. Без анда команда булдык, сплоченно. Оештыручылар сүзләренчә, мондый чаралар физик форманы ныгытып кына калмый, балаларны командада эшләргә өйрәтә һәм лидерлык сыйфатларын үстерә.
это получает сплочение. Мындай чаралар балалар һәм тренерлар коллективы ішінде бердәмлек тудыра. Һәм шулай ук без иң көчле спортчыларны ачыклыйбыз. Балалар үзләренең бүлекчәләренең көчлерәк, яхшырак, спортны күбрәк яратуын һәм призлы урынга лаеклырак булуларын исбатларга тырыша. Доказывать, что их отделение сильнее, главнее, так скажем, ну, выше, достойней призового места. Чара традицион рәвештә ел сайын физкультурниклар көне алдыннан үткәрелә. Оештыручылар аңа һәр елны яңа сынаулар үстәргә тырыша. Мисал өчен, бу елны бу соңгы этап биредә катнашучыларга шарларны бәрергә кирәк. Барлыгы аларга 6 мөмкинлек бирелә. Ким дигәндә 3 шарны юк итәргә тиешләр алар. Ярыш форматына карамастан балалар бер-берсенә ярдәм итеп, дустана атмосферада сынаулар үттеләр. Было интересно. Самое интересное было, где мы были пингвинами, пытались... Очень было смешно. А еще понравилось кидать шариками вокруг. Нам квест сам по себе понравился. Мне из квеста понравилось, когда мы кидали шарики, когда было на логику там, когда мы палку чистили от краски. Квестның җиңүчесен һәм призерларын татлы приз һәм медальләр белән бүләкләделәр. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясен сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Лучи Әлмәт төркемендә сәгать 7:07-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгінгі чаралышта шулар иде. Мен Осынриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.